Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlarimiz. Turli tubaklarda yashovchi xalqimiz turmushunda ham yashayishinda bo'lgan qay bir yangiliklar ham voqealar bilan bu atna davomida sizni men Insof Abdulla tanishtirarman. Siz tatarlar topshiruvini qaraysiz bugungi chiqarilishda. Bütün ya Tatar Kongresi Milli Şura Reisi Vasil Şeyh Raziyev tümende. İn birinci karta mira da iskerini postavili pod nasranyem Sibir. Sibir, Sigurdi. A vlay Tatar isimli onun başlık. Onun hucalığı her vakit aldıngı. Şağanlı avulundan Raul Ekberov. Много, много раз выигрывал. Atrauda Tatulık Birleşmesi. Татар тілін неше үйретерге, неше татар ашыларын пішіреміз, нендей тойлар ұздырамыз. Аларның ата-бабалары 100 жыл ілік мұнда келгендер. Кемеров өлкәсіндегі Сарсаз ауылы. Жыл сайын басылық, жасылық кіші. Халық көп, Сибірде жер көп, пожалуйста, население. Татар дүниесінде күн сайын бик көп яңалықлар, бихисап шаралар ұза. Әлігі вақиғаларының мүмкін қадарын сізге жеткіру мақсатынан тапшыруымызда татар дүниесі яңалықлары. Әлігі яңалықлар бірігіне татарды да бейтараф қалдыра алмай. Екатеринбургта татар бестәсі барлыққа келешек. Бұл хақта Уралнықта татар порталы жетекшісі Илдар Хабибуллин Қазанда озған Ақыл фабрикасы жиынында білдірді. Әлігі проектіні алар 2023 жылда Екатеринбургның 300 жылдығы оңайынан тұрмышқа ашырға жиыны. Бірі де тарихи татар йұртларын түзіклендіруге тілейлер. Бүтін дүния татар конгресі башқарма комитеті жетекшісі Дани Шакиров Иркутск өлкәсінде татар жемағатшілігі білән шырашты. Утырышта сөз татар ғамәл стратегиясы турында барды. Милли ішлер турында ол Иркутске губернаторы һәм дин әхілләрі білән дә шырашып сөйләшті. Мұнан тыш ол Иркутск өлкәсінде репрессияләнгән татарларға қойылашақ һәйкәл урыны білән танышты. Находка шәһәрендә татар башкорт оешмасының 15 еллыгын билгеләп боздылар. Милли җәмәгатьчелек оешма эшенә нәтиҗә ясады. Иң яхшы активистларны бүләкләделәр. Тантанага Татарстаннан кунаклар һәм артистлар да чакырылды иде. Түркияда Қазан татарлары бәйетләре китабы шықты. Түрік авторы Амар Ақсайның басмасы ғади халыққа да, ғалимнерге де қызықлы. Китаптың тышлығы татар безәкләре белән татар ғалимәсе Алсу Шамсутова ясарға ярдәм иткән. Татарлар тарихына багышланган Супер Татария уенын ясаганнар. Әлеге проектны миллиард.татар порталы эшләгән. Анда Татария малайы татар халкының үсеш этаплары буенча йөгерә һәм алга таба бару өчен төрле биремнәрне уза. Мәскәүдә Сара Садыйхованың 115 еллыгына багышланган концерт булачак, ул 20 ноябрьдә узар дип көтелә. Анда Татарстанның танылган артистлары катнашачак. Чувашстан башкаласы Чабаксар шәһәрендә Фәрит Гыбаддиновка багышланган Гыбаддинов укулары фәнни гамәли конференциясе узачак. Анда Россия регионнарында яшәүче татар субэтносларының этно-мәдәни үзенчәлекләре темасына аралашачаклар. 7 ноябрьдә 7 Утрау арасында документаль фильмының премьерасы көтелә. Ул Казанның Ленин исемендәге мәдәният йортында булачак. Документаль фильмда режиссеры Алмаз Нургалиев Актаныш районындагы Эшер авылын һәм су басу куркынычына карамастан туган йортын ташлап китмәгән аның бердәнбер кешесе турында сөйли. Төрле төбәкләрдә яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында сез безгә дә җиткереп тора аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Себер һәм Төмән ханлыгы дәвамчылары ничек яши? Урта гасыр тарихыннан ниләр сакланган? Борынгы ханлыклар башкаласы Искер һәм Шимги Тура шәһәрләреннән ниләр калган? Бүгін Түмән өлкәсендә татарларның ике мәдәни үзәге, этнокомпонентлы программа белән белем бирүче 40 мәктәбе бар. 200 мең татар гомер итә. Сан буенча 3-нче урында булган Түмән өлкәсендә Васил Шайхразиев булды. Сүз хәбәрчеләребезгә. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев сәфәрен Искер тарихи мемориаль комплекс белән танышудан башлады. Күчем шәһәрчеге югалтылган дәүләтчелек хатирәсе буларак Урта гасыр Себер ханлыгы башкаласы янында урнашкан.
бөтен проектларны мирас иштимағы ишмасы тұрмышқа ашыра. Ишманың жетекшісі Луиза Шамсидинова 10 йыл элек этнотуристик комплекс болдыру, һәм тарихны тұрғызу ниетінен зур ішлер башлап жибәрі. Зона культовое назначение ханский ставка мечеть мавзолей памятный знак Алия Шейхова. Әйтілгенлерінің көбісі тұрмышқа ашырылған. 10 йыл элек борында қойы урман һәм ялан қыр була. Әбит 400 йыл элек Уралдан алып, Иракын шырышқа қадар биләмәләр білән Күшім хан идәрә иткәнен күпләр білмейдә торғандыр. Иң беренсе карта мира да искерне поставили под названием Сибирь-Сибур дип. А былай татар исеме аның кашлы. Хан шәһәрчеге Йырғана каша урнашкан. Федерал әһәмияткә ия булган тарихи һәйкәл 400 йыл буе Иртеш сулары белән юыла. Искердә җирле археологлар алып барган казу эшләре нәтиҗәсендә табылган артефактлар комплекста урнашкан музейда саклана. Күпке шәмшигымнар хәзер мәчет төзелеше өчен китә. Беренче азан яңгырашын бүгенге вазгыят тоткарлы. Искер тарихи мемориал комплексы нигездә грантлар һәм шәхси хәйриячелек хисабына төзелә. Хужайлан Төбәк музей кунакларына бу биюләр кәйф күтәрү өчен генә. Урта мәктәп бинасына урнашкан музей җимерек хәлдә. Бина җылытылмый. Бу мәктәптә дә Габдулла Тукай премиясе лауреаты Иртыш таңнары роман авторы Якуб Зәнкиев 20 ел мәктәп директоры булып эшли. Авыл тарихи музейі да аның тәкъдиме белән 40 ел элек оештырыла. Первоначальное название нашей деревни было Хужайлан. Хучайлан, точнее, мы ее назвали. В 14 веке укрепленным городком правил знатный Мурзаи Панча. 2 ел инде монда бер нәрсә дә оештырылмый. Якуб Зәнкиевка 100 ел тулган елны Тубыл район җитәкчесе Хужайланда башлангыч мәктәп кенә калдыру турында карар кабул итә. Җимерек бина урынына яңа модельле бина төзелә. Монда бүген 8 бала укый, 7 бала балалар бакчасына йөри. Тәнзилә Тикманова мәктәптә татар теле һәм әдәбияты укыткан. Ойнатым менә безнең җирле бөтен материал безнең монда. Без монда йөрәбез, киләбез, төрле якта төбәктән килгән кунаклар да килеп китәләр. Ә менә возможность ли масса кайда күрәләр, алар кайда беләләр. Если хәзер әйтәм, музейны да нима пулышалмасак или сакланып кала алмасак, сигез кенә бала мәктәптә модульный калды, все переехали йортавыл, тогда получается авыл да бетә. Если музейга да килмәй башласалар, хәзер безнең ике шанс. Мәктәпне сохранить, чтобы хотя бы балаларны им музейна кеше килсен, чтобы авыл бетмәсен. Тубыл шәһәренең тарихи мәчетте 90-нчы елларда яңарыш чыры кичерде. Совет динсезлегеннән соң 19-нчы хәзер тарихи һәйкәле мөселманнар өчен яңадан ишекләрен ачты. Шул ук вакытта Тубылда Себер татар мәдәни үзәге дә оешты. На сегодняшний день Центр сибирской татарской культуры действует 7 клубных формирований. 7 клубных формирований, а также 2 ветеранских коллектива. Мәдәни үзәк өчен билгеләп үткәннән соң Васил Шайхразиев бөтен дөнья татар конгрессы программалар хакында да җиткерде. 2 ел буенча без ел саен 7 600 000 акча бирәбез үзебезнең сәхнәгә чыгып биюче коллективларга, җырлаучыларга милли киим нигезендә. Шуңа күрә катнашырга кирәк. Без ел саен 3 000 000 акча бирәбез үзебезнең мәктәпләргә, үзәкләргә, мәдрәсәләргә татар телендә әдәбият, бүтән фәннәр укытырышын китаплар язып җибәрәбез. Үзебезнең конгресс нигезендә ел саен 10 000 000 грант бирәбез. Олы Йоршак авылы мәчетендә Васил Шайхразиев Тубыл районы белән танышуын төгәлләде. Бу мәчетне 19-нчы гасыр архив сызымнары нигезендә торгызганнар. Барлык эшләр мәдәни мирасын саклау комитеты күзәтчелегендә башкарылды. Өлкә бюджетыннан төзекләндерү эшләренә 10 миллион сум акча бүленгән булса, калган өлешен Ренат Насыров һәм төмән бизнесы үз өстенә ала. Тагын Ханстан комплексын төзү күздә тотыла. Нәрсә монда керә? Монда керә этнографический музей, мәчет, дом быта кичкенә генә шундый студенттәргә тукталырга дигәндә, гостиница и самое главное безнең ханский стендә это шатровый типа пункт питания. Бу проектлар өлкәдәге этнотуризм инфраструктурасын байытачак, яңа эш урыннары барлыкка киләчәк. Инсаф Абдулла, Софья Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Йөзләгән атлар арасында бер дистәсе чабышкылар. Бүген аның хуҗалыгында тоқымлы 10 ат бар. Рауль Акбаров нәселле атлар үрчетә. Бу өлкәдә дә чабышларда атлар алдынгы һәм шулай ук табышта китерәләр. Күптән түгел аның жайдаклары Татарстанда узган ат чабышында да җиңүләр яулады. Оренбург өлкәсенең Абдуллин районында урнашкан Шагалны авылының авангард хуҗалыгы җитәкчесе Рауль Акбаровның тагын нинди эшләр башкаруын безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты.
дан старт третьей скачки приз «Золотая осень» для лошадей 2 лет чистокровной верховой породы. Буатлар чабышкалар, породалар чистокровный английский. Без балар бля чабавас Уфа и Казан и подроманда. На сынгы скачки вообще удачно девятерга была. Дурту оттал барган, и шунын ишесе бірінші орын алды. Казан и подроманда. Представляем участников 9-й скачки. Перед трибунами 2-й номер Bolt Warrior, мастер жокей Магомед Капушев, мастер-тренер Ленар Сергажин, владельцы братья Акбаров, Оренбургская область. Роль Акбаров насилле отлар уршеде. Бүгін оның хужалығында 10 инглиз тықымлы от бар. Тренироваттелер постоянно, жегетлер. Уже унилыши именно Ленар Сергажин, ол біздің мастер-тренер, мастер-жокей. Таныклы девайтерге болайынды, бұл зонада от конный мир янында, ол аны көп кіші болайынды. Он без дешли уже 10 лет. У нас там уже не раз он взял. Много раз выигрывал. Тренер Ильшат Кшиештен отлар йонында. Бужелик таул 2016 йылдан ішли. Тренер лук жиннан тош. Малкайларны кірене 2 тапкыр шестарта. Кшилергене түгіл, шестан насилле хайваннар да узарна қората зур тәләпшенлік сырыйка. Тотар отсыз, қонатсыз, жойдақлардан тош хужалықның 300-ләген оты да қырбасулар да ерек. Авангард хужалығының үшенлігі ісіміне тұры келі. Бұ хақта Акбаровлар ертіндағы кубықларда сейлей. Ойруша ғырырлық көптен төгіл, Қазанда ұзған дөршыларда жиңу яулау. Олар татар рухын орттырдығына. Рауль Акбаров Татарстан президенті Рестам Минихановтың рахмет хатына лайық болған шахысты әлі. Ғойля башлығы хужалық жетекшісі Хатына Рима балалар бақшасында мүдір. Олар 2 малай үстірәлер, Дамир білен Фарид студентлар. Қызлары Илнара өз ғойләсі білен Татарстанда яши. Абу Шағанлыдан 30 шақырым ерақлықтағы көрші Башқырстанның Ермекай районындағы Спартак ауылында орнашқан Алпауыт Борис Ляхов утары. Ляховлар резиденциясы бүтін күньяк Уралда һәм Көнбатыр Сибирьде шундай дәрәҗәдә сакланған бердән-бер утар. Борис Ляхов түбәкне генә түгел, бүтін Россияны үстерүгә зур өлеш керткән күренекле җир хуҗасы. Аерым алганда, Ляховлар Уфа губернасындагы 1-нче игенчелек мәктәбенә нигез салучылар. Ул шулай ук патша гаиләсе һәм рус армия өчен уйгырлар китереп торучы, танылган нәселле атлар үрчетүче дә була. Тип 2 катлы йорт 1908 елда рус классицизм стилендә, кызыл кирпичтән 4 ак колонна белән төзелгән. 1917 елда Ляховлар утары халык байлыгы дип игълан ителә. Эшмәкәр Рауль Акбаровның тарихи объектны цикләндерүгә алынуының үз сәбәпләре. Россия өчен зур эшләр башкарган Борис Ляховның исемен кайтару. Ул да бит җир шкарткан һәм нәселле атлар үрчеткән. Монда детский дом да булган, контора булган, монда Спартак Советлар Союзында зур совхоз булган кишле. Аларның конторасы булып торган. И аннан соң бер 10-15 ел ул уже тарайды ташланган. Хәзерге вакытта бик зур эшләр башкарылды. Бинаның тышы да, ише дә цикләндерелде. Оренбург өлкәсеннән һәм Башкортстаннан Фирүзә Абсаламова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа безнең 2-нче өлешендә. Атырауда татулык берләшмәсе. Татар телен нишек өйрәтергә, нишек татарашларны пешерәбез, нинди туйлар уздырабыз. Аларның ата-бабалары 100 ел элек монда килгәннәр. Кемерово өлкәсендәге Сарсаз авылы. Ел саен ашлы, ясы кеше. Халык күп, сибирьләр җир күп, пожалуйста, население. Қазақстан Республикасында 200 мыңнан артық татар яши. Шуларның 2000-гә якыны Атырау шәһәрендә гомер итә. Бердә безнең милләттәшләребез 1995 елда татар үзәген ачкан. Ул бүген дә уңышлыгына эшләп килә. Әлеге татулык татар башкорт этно мәдәни берләшмәсе яшәеше белән җирле хәбәрчебез Әдилә Төхбәтова таныштырыр. Қазақстанда болған да шашу еласы бойынша хәр бір қуна көткен деп ойлайбыз. Шулай көңілі дұсылық ертонда жерлі татарлар қунақларына қошы алалар. В Атырауской области
работает 20 лет на культурных объединений. И одним из активных таких объединений является Татаро-Башкирский центр «Татулык». Центр, он очень активно участвует не только вот в работе ассамблеи, но и во всей общественной жизни города. «Татулык» Татар-Башкорт этнобадени бирлешмесе 1995 елның апрелінде Қазақстан халықлары ассамблеясы ойышқан елда ойыштырылған. Үзәктә якшәмбе мәктәбе эшли, балақай һәм яш буын балалар һәм яшьләр ансамбльләре дә бар. Башта бу безнең үзәгебезне җыйналган әнибез, әтиләребез, әбиләребез, алар чакырдылар инде безне. Без килдек. Без үзебезнең балаларыбызны алып килдек. Балаларыбыз үскәч, аныкларыбызны алып килдек. Менә 26 ел безнең үзәгебезгә. Үзәкнең гаурлыгы Татулык исемле вокаль ансамбле. Узган елда ул үзенең 20 еллыгын билгеләп үткән иде. Коллектив Сабандуй халык бәйрәмендә Казан, Астерхан, Оренбург шәһәрләрендә дә чыгыш ясады. Ансамбльдә катнашучыларның профессиональ музыка белеме булмаса да, аларның энтузиазм һәм яхшы кайф белән җырларга теләүләре бик зур. Үзәкнең баянчысы Рахимҗан Рәхмәтуллин ансамбльнең баш илһамчысы. Аның виртуоз уеныннан һәр кем җырларга һәм биергә башлый. Ансамбль солисты Рәшидә апа Кемерово өлкәсендә туа. Сугыш вакытларыннан соң әтиәнисе белән Гурьев шәһәренә быелгы Атырауга күчәләр. Мин инде монда мәктәп бетердем, институт бетердем, тормышка чыктым. Ике балам бар минем, вот тормышка татарга чыктым. Үзем дә мин татармын. Коллектив әгъзалары әйтүенчә, алар үзәккә телне саклау өчен генә түгел, иң мөһиме татар халкының кыйммәтләрен үсеп килүче буынга тапшыру өчен йөриләр. Менә яшьләргә татар телен нишек өйрәтергә, нишек татар ашларын пешерәбез, нинди туйлар уздырабыз, сабан туйлар уздырдык. Казаннан да безгә артистлар килделәр. Менә бөтенсен Казахстанда да татарлар барлыгын күрсен дип, менә шуның өчен генә йөрибез инде. Мин үзем татар кызы түгел, мин Нугай кызы. Сыйынбек әнәселеннән шулай мактанып кына әйтим инде. Укыдым татарча, татар телен бик яхшы беләм. Шунысы куанычлы. Яшьләр дә үзәк эшчәнлегендә актив катнашырга тырыша. Мин Казанда укыдым, хәзер Атырауда яшим. Безнең үзәкне бик яратам. В 2019 году я пришла к Гульсине Грижанне заниматься балетом. А потом я уже узнала о том, что есть ансамбль «Татулык». И с 2019 года я уже начала здесь танцевать. Народные танцы, татарские танцы. Иралия апа үзәктә 2010 елдан бирле иҗат белән шөгыльләнә. Һәр уенчыкның, һәр эшләнмәнең үз әһәмияте бар, ди Иралия апа. Кашан бишекне алып килделәр, то бишекка баланы же кирәк. Ну, китердек баланы. Саудык. Ну, кем баланы кары? Ну, утырдык, и селяштык, бабай кирәк, әби кирәк. Һәр халыкның хәзинәләрен саклаучы ул музейлар. Татулык үзәкнең дә үз музее бар. Әлбәттә, аларны киләчәк буыннарга тапшыруда музей зур роль алып тора. Һәр кем иеннән, инде әниләреннән, әбиләреннән калган нинди дә булса бер кадерле хәзинәне алып киләдек. Хәзинә дип әйтергә була инде ул. Алар материал яктан бик кыйммәт булмасалар да, һәр кем өчен, татар өчен, һәрбер семьяның үзеннән өзеп биргән кечкенә генә бер пешбакка шушылай урнаштырды. Музейда 100 еллык тарихы булган әйберләр дә бар. Бу минем әниемнең, апайының иң беренче уйнаган гармоны бул. Минем үземнең гаиләмдә бөтенсе дә уйнадылар шушы гармонда. Мин генә уйный белмәгәнмен. Кич ахырында безне тәмле чәй һәм милли ризыклар белән сыйладылар. Бүләк сездә калдырмадылар. Киләчәктә дә Татулык үзәгенә дус һәм тату коллектив булып калуларын телибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Атырау шәһәре, Казахстан. Узган тапшыруларда Кемерово өлкәсендәге Сарсаз авылы турында сөйләгән идек. Әлеге җирлектең тарихы аеруча кызыклы. Бу Кузбастагы борынгы авыллардан аерылып тора. Сарсазның барлыкка килүендә Столыпин реформасы ята. 20-нче йөз башында Татарстанның ике авылыннан татарлар бергә килеп авыл кыра. Ни өчен ул Сарсаз дип атала? Айзат Шаймарданов язмасында. Bizim babaylar kilgende divyatım kaldı, Tomuzge'ye kaldı.
Столыпин реформасы нәтижесінде ұйышқан ауыл бұл. Сібіріне яулау. Яғни, халықның бірілішін шында көшіру татарларға да қағылмай-қалмай. Рәші Шахабиевқа бүгін енді 92 яш. Ол бұл ауылның неші ұйышуын бабаларынан ешітіп, яқшы қатырлай. Өмір бойы әлігі ауылда ешеген. Жыл сайын асылы, жасылы кіші. Халық көп, Сібірлі жер көп, пожалуйста. Население аз. Социалы помағатына, давай подемаданса. Сібірден көтере керек. Келелер. Бақытлы тұрмашы зәп. Ну, бабай біздің дайыр көске бақты құрмыра жерлері қой әйбеттірек жер, онында қолырға енді. Бұл Тунеске аңып шаған. Көтеда әлкі елінен, бүгінске арайын. Семейесін сразу орып келі Тунеске. Тунеске ұлақта Тунеске мұнда қабанетті жерлер мен өбернаты. Тунеске мұнда жері бәрі. Оларды ири балаларға бергеннен, оларды ири бала болған, сонра барынна. Ауыл 1909 жылда ұйышамында Татарстанның бүгінгі Буар айынының Сарсаз һәм Әлки ауылларынан көшіп отырған татарлар келген деп барыла. Ұзақ бәхәсләрдән соң ауыл есімін қошқанлар. Ну, қалманда қалды жиыламында, жиыла, ауылдың есімі жоқ. Ну, енді собрание жасаған, кімнің көбірек, не, ауылдың Ato jinak erkeğe olgu kamları. Бір мың тоғыз жүз жиырма алтыншы жылда бірде 73 хужалық болған, онда 382 кіші яшаған. Негізді ауыл хужалығы білен шығырланғандар. Тұқ яшаған ауыл Бейік Отан соғышы уақытында ауырлықлар кешірі. Дүрді бірлікті соғышта башланды. Осы бек тұп кішілерді ауылларына. Бәлкеген ауылынан тұп кісіңе аяқан кішілерді ауылынлар. Ауылда қалды. Қатылар, әбейлер, қысқадын, отыларын ауылдар. Бір палуттыр кібар емес, аңында ау кеттілер, шофер өбілер. Нәрсен үшілері қазір мұнда бетті. Шешір әлі керек, нетерге отылар да екі. Қазір бітті, сиырларын иіретерге, өгізлеріне жегерге. Сүрге соғарға. Соңғы жан есеп мәлуметләре бойынша Сарсазда 476 кіші яши. Юрга шәһәре янына якын булу сәбәпле башка милләт вәкилләре дә авылга килеп утырган. Хәзер халыкның 60% гына татарлар. Заманында биредә татар мәктәбе, балалар бакчасы булса, бүген авылда бердәнбер төп үзәк дип мәчетне атарга була. Тырышып барабыз инде, тырышабыз. Татар булырга тырышабыз. Дин юлына басабыз, шундай вақыт қазір. Ничек әйтергә, перемена, орысша айтқанда, элекке Рашидабы мына оқыған чақта мәсҗиттә оқытучылар булды, Рашидабы. Татарша оқытканнар. Тулмаска татарча. Язырга, укырга, алфавитны. Без мына оныкларны ничек өйрәтергә, сөйләшергә генә өйрәтәбез. Әле аны да булдыра алмыйбыз. Оқытушылар керек. Бүгін Сарсаз ауылы өзінің тамырын һәм қайда яшәгәнен яхшы аңлый. Татарстан белән дә элемтәдә тора, ләкин кире республикага кайту ягына карамый. Беренчедән, Ирак туганнар белән якын элемтә инде юк, икенчедән, Сибирдә татарлыкны саклап калырга кирәк диялар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Кузбас. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Біз сіздің сұрау тәқдимлеріңізді көздеп табыштаймыз. Бірігіне хат шалтыратуыңыз да ықтибарсыз қалмай. Жіберген мәлімет, видео жазмаларыңыз үшін рахмет. Ер жерлеріңіз емін болсын, хабарласып яшайық. Сау болыңыз.